узган дәрестә без сезнең белән кыскача гына җиңел машиналар дисциплинасын карап үттек. Бүген безнең тема тракторларны, грузовой автомобильләрнең дисциплинасы, аларның төрләре, аларның төзелеше һәм килүләре. Узган дәрестә безнең дисциплина буенча примерларны карадык, күттек, көйләдек. Бүген дә шундый тәртиптә булачак дәрес безнең. Махсус фәннәр укытучы Зиннур Газиҗанов алып бара торган дәрес студентларның иң яратканнары сафында. Монда алар техникаларның эчке төзелешен, барлык механизмнарын теоретик яктан өйрәнәләр. Күрер күзгә тимер җыелмасы булган бу өлешләрнең техникаларны хәрәкәткә китерүдә һәр кайсының үз урыны, үз функциясе. Егетләр иң элек аларны исемләп, детальләп үзләштерәләр. Бүген, мәсәлән, күрсәтмә материал МТЗ-82 тракторының сцеплениесе. Сцепление состоит из маховика, диск-сцепления, нажимные, кольцевые сцепления и рычаг сцепления. Укытучы һәм иптәшләренең тактага чыгып аңлатма, күрсәтмә материал өстендә эшләгәнен барысы да игътибарлап тыңлыйлар. Сорауларга җавап бирәләр, белмәгән, аңламый калганнарын кабатлап сорыйлар. Үзара аңлашып, фикерләр алышып, дәреснең үткәне сизелми дә кала. Аннары алар лабораториягә ашыгалар. Биредә дә детальләрне үзләштерү дәвам итә. Минем төп фән авыл хуҗалыгы агрегатларын өйрәтәм. Тракторлар, комбайннар керә безнең ул фәннәргә өлешләренә дип әйтик. Безнең бу класста өйрәнеп китәбез. Двигательләр куелган безнең. Егетләр бу класста учебный практика вакытында шушы двигательләрне, агрегатларны сүтәләр, ремонтлыйлар. Һәрберсе айдельне һәр кешенең үзенең кулыннан үтәргә тиеш бу этапны дип әйтик. Шушы этапларны үткәннән соң алар баралар безнең проектны практикага. Илназ Якупов көллиятның 2нче курс студенты. Барысы 20 егет алар. Быелдан башлап дәресләр расписаниесында һөнәри юнәлештәгеләре дә урын алган. Шуңа хәзер уку кызыграк ди. Кичкенәдән техника тирәсендә кайдаганга күрә үзе теләп көллиятны сайлый. Без 2нче курста авыл хуҗалыгының төрле техникаларын өйрәнәбез, аларның төзелешен, ремонтлау эшләрен өйрәтәләр. Безнең учебный практика алабызса май аенда булачак. Май аенда колледжда учебный практика үткәч, үземнең хуҗалыкка кайтарга дип уйлыйм. Шутсу җәмгыятенә алабызса шунда практиканы дәвам итәм. Саба аграр көллиятендә авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлау һәм куллану юнәлешендә белгечләр әзерләү тарихта да, хәзерге көндә дә беренче баскычта тора һәм киләчәктә дә шулай булып калачак. Һөнәри уку йорты буларак алар авыл хуҗалыгы тармагы техникаларын иярләүче техник механиклар әзерләүгә зур әһәмият бирәләр. Безнең колледжда основном иң зур басым шушы факультетта. Җегетләребез бик теләп киләләр. 120-дән артык җегетебез шушы авыл хуҗалыгы машиналарын көйләү һәм ремонтлау факультетында укый. Сабалар гына түгел, Балташ, основном бик күп Күкмара, Теләчә, бар инде Казаннан, берничә җегет Малмыждан бар. Шул ярак аралардан да килеп укыйлар. Һәм инде шушы техника факультетында, авыл хуҗалыгы ремонтлау һәм куллану факультетында укырга бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шушындый зур базабыз бар. Һәм шул базада кулланыла бөтен бүгенге көндә кулланыла торган авыл хуҗалыгы машиналары бар. Без шулар янында көн саен теориясын өйрәнәбез, практик эшләп карыйбыз. Һәм инде елдан ел 4 ел уку дәверендә безнең җегетләребез алган белемнәрен алып безнең республикабызның төрле районнарына иген, икмәк үстерергә һәм җир эшкәртергә чыгып китәләр. Практик дәресләр нигездә 4нче курсларда өстенлек ала. Алар барлык уку еллары дәверендә үзләштергәнне нәкъ менә хәзер кул белән эшләп күрсәтә торганчыр. Башка белем итеп тупланганды гамәлдә тормышка ашырырга кирәк. Моның өчен көллият базасында бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Лабораториялар мөһим булган махсус техника белән тулыландырылган. Укытучы кадрлар белән дә тәэмин ителгән. Бүген безнең дәреснең темасы шушы рулонный пресс-подборщикны эшкә әзерләү.
Менә монда күрсәгез, безнең анда бөтен агрегатлары да салынган, или ярым салынган. Һәм без шушыны көйләп, тагып, эшкә басуга, эшкә чыгарга әзерләү өстендә эшләргә тиеш. 4нче курс студентлары укуның практик эшчәнлегендә җәйге чорда басуда эшләүче шушы пешән, салам, рулонлау агрегатын көйләп күрсәтергә тиеш. Күргәнегезчә, аның бөтен мөһим механизмнары салдырылган, ә урнаштыру студентларның практик биреме. Бер-берсенә 3 минут вакыт бирелә, һәм алар шул тәртиптә җайланманы җыялар. Укытучылар эш процессын күзәтеп тора. Менә бүген безнең менә бундагы бер механизм да юк. Менә бер генә төрле механизм да юк. Без аларны дәрескә керер алдыннан солып алып куйдык. Һәм менә безнең укучыларыбыз шуларны дөрес итеп, төгәл итеп, вакытында җыеп күрсәтергә тиеш. Илсаф Бусин беренчеләрдән булып биремне үтәргә алынды. Аның кулында цеп, шылбыр. Ул аны хәрәкәткә китерү өчен ялгау звеносы ярдәмендә ялгарга тиеш. Ялгау звеносын куйды. Менә һәм урнаштырды. Все урнашты. Менә бу шылт иткән тавыш шылбырның оясына чыннан да кереп урнашуын дәлилләүче махсус ышаныч тавышы. Ул хәрәкәтнең куркынычсызлыгын хәзер тәэмин итә ала. Главное ул техниканы белеп өйрәнергә кирәк. Чөнки техника не прощает ошибок. Аны гел карап торырга кирәк, гел техническое обслуживание үткәрергә кирәк. Чөнки карамасаң, аны бер кеше карамый бездән башка. Шойт аны карамыйча өйрәнсәң, аны һәршә белән ватылып чыгачак. Һәм аны ремонтларга кирәк. Ул арада икенче студент икенчел эшләргә алына. Тәртип буенча хәзер пешәнне төргәкләү механизмын көйләргә кирәк. Шпагат җибеп дөрес сузганда гына ул эшләячәк. Бәйләү аппаратын тикшерәбез. Һәм ул сынапта дөрес җыган аппарат эшли, тиешенчә эшли. Чиратта муфты көйләү. Аңа инде башка егет алынды. Ул махсус ачкычлар ярдәмендә үз эшенә кереште. Укытучы сүзләренә караганда, нәкъ менә ачкычларны дөрес куллану да студентларның дәрес үзләштерүе нәтиҗәсе. Әгәр безнең фокус астында ниндидер инородный предметлар була икән, безнең эшкә кереп, китеп, берсенә ватмасын өчен. Менә безнең укучыбыз, менә хәзер шушыны көйләп күрсәтә. Студентларның бер төркеме бу вакытта практик дәресне МТЗ-82 тракторы янында дәвам итте. Алар бу курска җиткәндә инде кулларында трактор йөртү таныклыгы алган механизаторлар дияргә кирәк. Шуңа аның төзеклеген тикшереп, эшкә кузгалу кебек биремне башкардылар бүген. Көндәлек эшкә чыгар алдыннан тракторы яисә транспортное средство үткәрә тиешбез көндәлек техническое обслуживание. То есть без аны состояниесен карарга тиешбез, прибор освещения, уровень масла, двигателя, трансмиссии, коробки и охлаждающих жидкостей. Хәзерге вакытта әйдәгез без тракторга үткәрик көндәлек техническое обслуживание. Әлбәттә, трактор кебек зур техниканың техник төзеклеген тикшерү, кабинага кереп утырып барлык рычагларны нейтраль положениягә, кул тормозын күтәреп куюдан башланырга тиеш. Әгәр дә ул скоростьта калган булса, аның кабынуга кузгалып китү ихтималы зур. Бу үз артында һәлакәт, фаҗига куркынычын арттыра. Техник куркынычсызлык кагыйдәләренең үтәү беренче номерлы бурыч. Аннары алга таба двигательнең картерында, коробкада, гидросистемада, суыту сыйклыкларындагы май күләмен тикшерү бурычы тора. Тракторның яктырту җайланмалары, лампочкаларның төзеклеген карау өченче бурыч. Гомум халык куллануындагы олы юлда теләсә кайсы техниканың утлары төзек хәлдә булырга тиеш. Чөнки борылышларда уңга, сулга билгесе яктырту элементлары аша гына көйләнә. Тәгәрмәч, көпчәкләрнең һава басымы да норма таләпләренә туры килгәндә генә хәрәкәт итү куркынычсыз. Көллияттә үзләштерелгән бу беренчел белемнәр безне тормышта гел озатачак ди Булат Халиуллин. Саба аграр көллиятендә алган белемнәребезне без тормышта туплыйбыз. Яшь буын
Ул хәзерге дөньяда бик зур роль уйный. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә укытучыларга. Алар безне тормышка әзерләделәр. Алар безне өйрәттеләр. Уку йортының матди техник базасы киң кырлы, техник, механик белгечлекләре юнәлеше буенча бигрәк тә. Саба аграр көллиятендә авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлау һәм эксплуатацияләү факультетында аеруча да җегетләр бик яратып укыйлар. Алар биредә 4 ел дәвамында теориядә үзләштергән белемнәрен менә шушы тренажер залда практик күнекмәләр итеп эшкә җигәләр. Монда акрос комбайнында урак эшләрен башкарырга, КАМАЗ машинасында юлда йөрергә һәм җиңел машинада шулай ук юлда йөрергә мөмкинлекләр булдырылган. Алар барлык кагыйдәләрне дә үтәп, бу эшне башкаралар. Комбайн тренажерында барлык механизмнар чын комбайндагы шәкилләнгән. Кабина эченә кереп утыруга үзегне басуда, урак эшендә итеп тоясың. Үзләштергән белем кагыйдәләрне үтәп эшкә кузгаласың. Урасың, сугасың, бункерны бушатып, КАМАЗга төяп җибәрәсең. Гомумән бу залда башка дөнья. Үзе бина эше, ә техника руле артында утыруга син инде олы юлда. Мин хәзер эшлим упражнение категория цыга. Нинди техника бу безнең? КАМАЗ. Әйе, кая барасың инде син? Нинди юнәлештә барасың? Хәзер миңа Шәһәр эчендәме бу? Трассамы бу, нәрсә бу? Менә монда шәһәр машиналар эчендә. потогы да күренә. Әйе. Син шәһәр эчендә. Әйе, шулай. 3нче курс студенты Ильяс Мөхәммәтшин КАМАЗ руле артында С категориясенә права алырга әзерләнә. Бу таныклыкны кулга алганчы бу юнәлештә белем биремнәр өстендә күп эшләргә кирәклеген аңлый, таный ул. Дәресләргә дә зур әһәмият биреп йөри. Хәзер уңга сулга карыйбыз. Чөнки без второстепенный дорогада. Помехалар булмаса, и һәм без помехалар ясамасак, чыксам була. Менә мондай тренажер дәресләрне көтеп аласызмы? Аеруча кайсы техникаларда йөрергә уңайлы? Әле нәрсә өстендә эшләп бетергә кирәк? Кайсы төшләре катлаулы дип әйтикме? В основном шул горны эшләп бетерә кирәк. Калганнары әйбәт булып чыга. Бу дәресләрне бөтен кеше көтеп тора инде. Монда бик тә кызык, күңелле. Преподавательләр дә яңа заданиялар бирә безгә. Күбәйбер белеп барабыз. Безгә дә будущем бик кирәк булачак. Знаниялар бирәләр. Техника төгәллекне юл игътибарны таләп итә. Алар икесе кушылмасында хаталар гафу ителми. Менә шуңа күрә дә техника белән бәйле һөнәри белгечләр әзерләү ул бик зур җаваплылыкта. Көллият моны аңлаган хәлдә ил табынын баетучылар әзерләгәндә бөтен мөмкинлекләрен эшкә җигә.